Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров, иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Киңәшле эш таркалмас. Шүпләрне җыеп, айрым җиткереп, утилизациясын ясап, шуларны төрле яктан карадык. Ил буе төбәкләрендәге закон чыгаручылар Казанга җыелып уртак мәсьәләләрне хәл итә. Булар хакында Илдар Сафиуллин. Җитештерү күләме кимемәгән заказлар киресенчә арткан. Башта бик курыктык. Аннары руководство җыеп әйтте безне. Яшел үзәндә урнашкан фанер мебель комбинатында эш ничек алып барыла? Руслан Кутин шул хакта. Татар авыллар эшмәкәрләре Татарстанда тәҗрибә алыша. 60 баш атым бар. Переработка белән заниматься итәм, казылык ясыйбыз. Бүген кунакларда Буа районы эшмәкәрләренең эшчәнлеге нинди тәэсир уятты? Шулпан Касыймова күреп кайтты. Илдәге икътисади вазгыять нинди булуга карамастан, барлык ил күләм проектлар һәм республика программалары тормышка ашырылачак. Татарстанда быел нинди парк һәм скверлар төзелә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Баласын кыйнаганын видеога төшергән Алена Епанешникованы 4 елга гомуми режимдагы төрмәгә утыртачаклар. Бүген Казанның Совет районы суда шундый хөкем карары чыгарды. Аны гаепле дип таптылар. Исегезгә төшерәбез, декабрь аенда социаль челтәрдә менә шундый видео тарала. Суд материаллары буенча анда әни кеше яшь ярымлык нәни кызына суга һәм тибә. Аннан соң видеоны баланың әтисенә җибәрә. Полициягә хәбәр ителгәннән соң Алена Епанешникованы кулга алдылар. Тикшерү 4 ай барды. Аны башта ана хокукыннан мәхрүм иттеләр. Әти-әни хокукларын тиешенчә үтәмәү һәм җәберләү маддәләре буенча гаепләделәр. Признать Епанешникова Алену Геннадьевну виновной в совершении преступления, предусмотренных пунктом Г части 2 статьи 117 УК РФ и назначить наказание в виде лишения свободы сроком на 4 года с отбыванием наказания в исправлении колонии общего режима. Вменялось 2 статьи. Ул җинаять кодексының 2 маддәсе буенча гаепләнә иде. Берсе җәберләү, икенчесе әти-әни хокукларын тиешенчә үтәмәү. Әмма суд икенче маддәне санамады, чөнки беренчесе анысында үз эшенә ала. Гаепләнүче як суд карары белән килешми, соңгы сүзен әйткәндә Алена үз гаебен тулысынча таныды. Төзәлер өчен барысын да эшләргә вәгъдә бирде. Ул эшкә урнаштырырга да, бала өчен алимент түләргә дә әзер. Шуңа адвокаты белән суд карарын шикаят итәргә җыеналар. Мы, конечно же, согласны с тем, что она должна понести. Без аңа җәза бирелергә тиешлеген таныйбыз, тик сорогы белән риза түгел. Шуңа күрә без Алена белән бу карарга шикаят бирәчәкбез. Чөнки Епанешникова иректә булмаса, төзәлгәнен дә, соңгы сүзендә биргән вәгъдәләрен дә үти алмаячак. Она понесла уже наказание. Аны әти-әни хокукларыннан мәхрүм итү ул инде үзе җәза. Әни кеше өчен шуннан да зуррак җәза була алмыйдыр инде. Бүген Казанга Россия президенты каршындагы бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Мария Львова-Белова килде. Аны хөкүмәт йортында президент Рөстәм Миңнеханов кабул итә. Очрашуда алар хезмәттәшлек хакында сөйләште. Мария Львова-Белова баш калага Идел буе федераль округыннан җыелган закон чыгаручылар берлеге утырышында катнашу өчен килгән. Ул монда Донбасстан күченергә мәҗбүр булган гаиләләргә шартлар булдыру турында да сөйләде. Сабыйларны дарулар белән тәэмин итү, аларга белем бирүне туктатмау мәсьәләләрен ассызыклады. Ятим балаларны гаиләләргә урнаштыруда игътибар үзәгендә булырга тиеш диде. Ну, казалось бы, да, в каждом регионе все сделано для них. Ну, базовые потребности, базовые вещи закрыты. Но как мы сейчас уже видим, что очень много таких тонких, отдельных случаев, ситуаций, когда вот, необходима такая, скажем, материнская даже забота. Дополнительные какие-то лечебные препараты, необходимость в образовательных каких-то элементах. Вот важно, ребята приезжают, они учились там в колледжах или учились в школе, приезжают, и есть ощущение, что ненадолго. Ну и вроде мы сейчас отсидимся, потом поедем. Но наша задача сейчас все-таки, чтобы они вступили в образовательный процесс, чтобы они продолжили его, да, или заново начали в каких-то учебных заведениях. И это тоже наша задача. Идел буе федераль округыннан Казанга җыелган закон чыгаручылар берлегендә бүген чүп-чар җыю мәсьәләсен күтәрделәр. Исегезгә төшерәбез, Россиядә көн күреш калдыклары реформасы 2 ел элек башланып китте. Шушы вакыт эчендә төбәкләрдә бер-берсенә бик охшаш проблемалар барлыкка килгән. Аны хәл итү өчен федераль дәрәҗәдә карарлар кабул итәргә кирәк ди белгечләр. Көн күреш калдыклары төзелештән калган чүп-чар һәрберсе аерым җыелырга һәм эшкәртелергә тиеш. Идел буе төбәкләреннән депутатлар нинди тәкъдимнәр белән килгән? Илдар Сафиуллин шулар хакында.
Бу Казанның Левченко бистәсендәге көн күреш калдыкларын сортларга бүлү пункты. Монда башкалада җыелган шүп-чарның яртысы эшкәртелә. Идел-буй төбәкләрендәге закон чыгаручылар аның эш тәртибе белән танышты. Монда көн сайын 500 тонна калдыклар сортларга бүленә. Аларның 10% икенче тапкыр кулланышка кертелә. Достаточно высокие здесь показатели. Безгә монда эшнең оештырылуы ошады. Әлегә норма буенча 5% калдыклар икенчел эшкәртелүгә китәргә тиеш. Сездә ул 10%-ка якын. Организовано в 2008 году. Казанда бу пункт 2008 елдан бирле эшли. Без монда тәҗрибә топларга килдек. Шүп-чарның 20 төргә бүленүен күрдек. Калдыклар турында сөйләшү Казан ратушасында дәвам итте. Илдә шүп-чар реформасы 2 ел элек башланган иде. Тик ул һаман тулы куәткә эшләп китә алмый. Эш барышында канунның камил булмавы ачыклана. Аңа үзгәреш кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Шүпләрне җыеп, айрым җиткереп, утилизациясын ясап, переработкасын оештырып, эшкәртү мәсьәләләрен карап, менә шуларны төрле яктан карадык. Безнең хөкүмәт әгъзалары доклад ясадылар. Төрле яктан һәм бик нәтиҗәле карар кабул ителде. Без аны федераль үзәккә менә Игорь Анатольевич Комаров катнашты. Улы бәя бирде моңар, бәяләде. Без аны федераль үзәккә җиткереп, аларның ярдәме кирәк бу мәсьәләләрдә. Казанда узучы утырышка һәр төбәк вәкиле үз тәкъдиме белән килгән. 1 ел элек Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләр өчен шүп-чарның күләменә карап түләү мөмкинлеген өйрәнергә кушкан иде. Эш шунда ки, хәзер алар шүп аз чыгарса да, бәйрәм вакытында артып китсә дә бер бәядән норматив буенча түләй. Возникает проблема. Төбәктәге нормативларны гамәлдән чыгару турында күп кенә бәхәсле очраклар судка ук барып җитә. Нормативлар лицензиясе булган, ягъни профессиональ оешмалар тарафыннан билгеләнә. Кешеләр гаделлек эзләп судка мөрәҗәгать итә һәм ота да, чөнки регламентта хилафлыклар бар. Тагын бер мәсьәлә контейнерлар өчен җаваплыларны билгеләү. Ул төбәк операторына карыймы, җирле үзидарә органнарынамы? Мы полностью разделяем позицию Татарстана. Бездә Татарстан вәкилләре җиткергән фикер белән килешәбез. Контейнерларның җаваплы хуҗасы булырга тиеш. Синеке дә минеке диярлек булмасын. Безнең фикер буенча ул төбәк операторы карамагында булырга тиештер. Авыл җирлегендә дачаларда шүп үләннәре, агач ботаклары, алар каты көн күреш калдыкларымы, шүп-чармы? Аңа да ачыклык кертәсе бар. Правильно и конструктивно сегодня. Бүген бик эчтәлекле кирәкле мәсьәләләр күтәрелде. Бу көн күреш калдыклары буенча күптән барлыкка килгән сораулар иде. Алар халыкны бик тә борчый. Бүген Казанга Идел-буй федераль округындагы 10 артык төбәктән делегация килде. Аларны күрше булугына түгел, бүгенге икътисади шартларда уртак проблемаларда берләштерә. Хәзерге вакытта иң мөһиме элемтәләрне ныгытып, тәҗрибә уртаклашып, килеп туган мәсьәләләрне бергәләп хәл иткәндә генә аннан чыгу юлын табу мөмкин булачак. Бүген яңгыраган тәкъдимнәр Дәүләт Думасы һәм ил хөкүмәтенә юллана. Шүп-чар җыюда үзгәрешләр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахматов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге утырышта күтәрелгән тагын бер тема санкцияләр кертелү сәбәпле төбәкләрдәге иҗтимагый, сәяси һәм икътисади хәлне тотырлыклы итеп саклау. Төбәкләрдән килгән вәкилләр федераль үзәккә берничә тәкъдимен җиткерде. Алар төзелеш материаллары белән бит алга бәяне дәүләт куйсын дигән фикердә. Шулай ук кайсы төбәктә нинди товар барлыгын белеп тору өчен бердәм реестр булдырырга тәкъдим итәләр. Анда үзебездә җитештерелгән һәм моңарчы читтән кертелә торган эшләнмәләр исемлеген урнаштырасы иде диләр. В каждом регионе складывается Һәр төбәкнең үзенә генә хас социаль-икътисади хәле бар, тик көтелмәгән проблемалар да килеп чыга. Әмма ничек кенә булмасын, хәлне тотрыкландыру өчен нәкъ менә төбәкләр федераль үзәккә үз тәкъдимнәрен, проблемаларны чишү юлларын җиткерергә тиеш. Төбәкләр арасындагы кооперация әлегә бик үсеш алмаган. Без күп очракта күрше төбәкләрнең дә нинди мөмкинлекләре барлыгын белмибез. Монда эшче төркем оештырырга кирәк. Үзара тәҗрибә уртаклашу һичшиксез файдага булачак. Татарстанда төбәк маркетингы үзәге эшли. Аның аша ил буенча продукция белән тәэмин итүчеләрне табарга була. Шулай ук бүген Россия президентының Идел-буй федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров җирле үзидарәләрнең хокукый нигезен камилләштерү мәсьәләсенә багышланган онлайн утырыш уздырды. Анда бездән Алексей Песошин белән Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Алар Дәүләт Думасында беренче укылышта кабул ителгән канун проекты буенча фикер алыша. Икенчесе июнь башында узар дип көтәләр. Игорь Комаров искәрткәнчә, бүген җирле хакимият институтын булдыру өчен зур эш алып барыла. Яңача финанслау, эшне оештыру, кадрлар белән тәэмин итү. Төп максат халык белән хакимият элемтәсен ныгыту. Катлаулы мәсьәләләрне хәл иткәндә халыкның гозерен тыңлап, җирле башлангычларга теләктәшлек күрсәтү зарур.
Яшел Үзәннең фанер мебель комбинаты моңарчы Казанда IKEA кибетен товар белән тәэмин итә иде. 10% товар, урындыклар һәм өстәлләр шунда җибәрелә торган була. Хәзер алар урынына Россиянең башка шәһәрләрендә сатып алучылар тапканнар. Шуңа күрә заказлар буенча өзеклек булмаячак дип ышандырып әйтәләр. Җитештерүне киметергә уйламыйлар, димәк хезмәткәрләр кыскартылмаячак. Бер гасырлык тарихы булган комбинаттан Руслан Хөснетдинов. Мин монда эшлим 4 жыл буе менә урындыклар ясыйбыз. Дания Гыйметдинова комбинатта урындык аяклары ясый. 20 ел буе хезмәттәшлек иткән IKEA компаниясе безнең илдә вакытлыча эшен туктаткач эшсез калырбыз дип курыкканнар, чөнки биредә җитештерелгән товарның 10% IKEA заказы була. Алар 20 ел хезмәттәшлек итә. Башта бик курыктык. Аннары руководство дип әйтте безгә курыкмагыз, эшегез хаман булып тора, партнерлар бар, табабыз, эшлибез, курыкмагыз, нервланмагыз дип әйттеләр инде. Безнең заказлар күп эшлибез. Акчаны да түлиләр, Аллага шөкер, бик әйбәт эш хаман булып тора. Иртә килсәк тә, кич калсак та. Дания Гыйметдинованың күршесе Фәнүзә Тимуршина биредә 27 елын эшләй. Комбинатта җитештерү бер генә вакытта туктап торганы булмады. Заказлар күп булганда кичтә калып эшләргә туры килә ди. Моңарчы IKEA-га җибәрелгән товар өлешен Россиянең башка шәһәрләрендәге оешмаларга алыштырганнар. Алар өчен балалар урындыклары һәм өстәлләр җыялар. Зарплатасын вакытында бирәләр, эшләр һаман бар. Планны пока үтәп барабыз, Аллага шөкер. Һаман да эшлибез, бер дә туктатканнары да юк, тукталганыбыз да юк. Рәхмәт заводыбызга. Яшел Үзәннең фанер мебель комбинаты 1929 елда оешкан. Алар җитештерә торган төп товар фанер. Санкциялар кертелгәнчә аның 70%-ка кадәр өлеше чит илгә китә торган була. Италия, Венгрия, Германия, Дания, Польша, Словения. Хәзер 100% эчке базарга эшләячәкләр. Даими эшләүче оешмалар заказларын арттырган. В настоящее время Без хәзер башка кибетләргә зур челтәрләргә чыгабыз. IKEA өчен әзерләнгән товарлар Россия базарына узатылачак. Хезмәткәрләрне кыскартырга җыенмыйбыз, киресенчә, җитештерү күләмен арттырырга уйлыйбыз. Фанер мебель комбинатында 1000-гә якын кеше эшли, айына 1100 куб метр агач бер сменага гына 27 куб ши эшкәртелә. В месяц ПФМК выпускает порядка 4500 кубометров валовой продукции. Ай сайын безнең комбинат 4,5 мең кубометр тулайым продукция җитештерә. Фанера, кровать, нигезе, йорт җиһазлары өчен детальләр. IKEA-ның ябылуы зур роль уйнамады. Без үзебезне ышанычлы хис итәбез. Яшел Үзәндәге мебель фанер комбинатындагы эшләнмәләрнең барысы да бары тик каен агачыннан гына эшләнелә. Каен агачы Татарстан урманнарында үскән һәм бер өлеше генә Киров белән Мариэлдән кертелә. Комбинатка шимал көн сайын кайтарыла. Ул үзебезнең илнеке. Вакытлык булмагач заказларны вакытында өлгертәчәкләр. Яшел Үзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан кулланучылар берлеге халыкны азык-төлек белән тәэмин итәргә әзер. Шул исәптән бәрәңге һәм башка төр яшелчәләр белән дә. Бүген бу хакта Татарстан авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров хәбәр итте. Ул кулланучылар җәмгыятьләре җыелышында катнаша. Ләкин моның өчен сатарга әзерләнгән продукция күләмен арттыру мөһим. Шулай ук товарлар белән тәэмин итүчеләр статистикасын булдыру кирәк. Җәмәгать туклануы тармагыннан киткән чит ил компанияләрне алмашка кем килер? Үзебездә үскән яшелчәгә ничек кытлык булдырмаска? Тулырак алдагы материалда. Вегетарианнарның затлы ризыклары бу. Шәшәкле кәбестәне тәмләткечләр белән табада кыздыралар. Табынга ул яшел борчак белән куела. Рецептны французлар уйлап тапкан. Кәбестә борчак, тәмләткечләр исә үзебезнеке. Все местное, то есть мы специально взяли доступные продукты, которые сейчас представлены на рынке. Бүген республикада җитештерелгән азык-төлек төрләрен Татарстанның авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаровка да күрсәттеләр. Розлив, лимонады, тархун. Вот подарочные тоже разные вот чаи делаем. Жаратып алалар безнең продукцияны сорап киләләр. Район үзәгендә дәген авылларга таратабыз продукцияларны. Җитештерү җитештерә алабыз. Күпме кирәк, спросны канәгатьләндерә алабыз. Узган елда кулланучылар кооперативлары 9 миллиард сумнан артык акча эшләгән. Һәр хуҗалыктан уртача 35 мең сумлык продукция сатып алына. Халык сөт, ит, яшелчә, файдалы үләннәр үстереп бирә. Пандемия вакытында нәкъ менә кооперативлар ярдәме белән республиканың иң ерак авылларына да азык-төлек килеп торды. Ләкин чит илләр керткән чикләүләргә каршы торыр өчен тагын да активрак эшләргә кирәк. Шул очракта гына сатып алучылар да, фермерлар да отачак ди Марат Җаббаров. Наша задача организовать. Без авыл кешеләренә үз продукциясын сатарга акча эшләү мөмкинлеген бирергә тиеш. Шәһәр халкына сыйфатлы продукцияны кыйммәт булмаган бәядән алуны тәэмин итәргә кирәк. Моның өчен республика күләмендә продукцияны җитештерүчеләр һәм аны әзерләүчеләр реестрын булдыру тәкъдим ителде. Тиз арада бер-берсен табар өчен кемнең нәрсә белән шөгыльләнгәне билгеле булырга тиеш. Потребительской кооперации
Башка кешеләргә караганда әзерлерәк ул менә шушы санкцияларга. Әйтик, менә пятерочка магнитның аның сәүдә шелтәре генә булса, үзебезнең җитештерү дә бар, безнең хәзерләү дә бар. Без бит чит илдән чималда көтеп утырырга кирәк түгел безнең авыл кешесе җитештергән әйберне вакытында җыеп алып, вакытында үзебезнең предприятиелар эшкәртеп, үзебезнең сәүдә шелтәрендә, шәһәрнең сәүдә шелтәрендә ярмаркаларга чыгып, сатуны гына оештырырга кирәк. Министр сатыр өчен әзерләнгән яшелчә күләмен арттыру максатында куйды. Узган елгы бәрәңгенең кооперативлар 1% гына сәүдә өчен калдырган булган. Шуңа кытлык сизелде. Эшне яхшырак эшләп була, запланированный итеп, әзерләнеп, именно население белән бик каты элемтәдә эшләгән вакытта була. Быел Татарстанда яшелчә саклау урыннарын төзү программасы эшли башлады. Россия үзәк берләшмәсе идарәсендә җәмәгать туклану урыннарына яңа хезмәткәрләр әзерләү өчен безнең республика төп мәйдан булырга тиеш дип саныйлар. В нынешних реалиях Бу хәзер иң актуаль мәсьәлә җәмәгать туклануы базарыннан никадәр зур компанияләрнең китүен барыбыз да белә. Россия кулланучылар кооперациясе өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Татарстан исә алдынгы төбәк. Берләшеп Татарстан фермерлары республиканың түгел, Россиянең башка төбәкләрендә азык-төлек белән тәэмин итәргә әзер. Динәк Самдинова, Рамил Шәйдуллин, Алмаз Зәдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татар авыллары эшмәкәрләре җыенының икенче көне булды. Кунаклар Буа районы эшмәкәрләре эшчәнлеге белән таныша. Бирдә 100дән артык фермерлык хуҗалыгы, 1800дән артык эшкуар һәм үз мәшгуль бар. Бүген аларны санкцияләр шартларында ничек эшләрбез дигән сорау борчый. Чөнки чит илдән кертелгән товарлар кулланганнар. Ә менә авыл хуҗалыгы фермерлары күпкә танышрак. Чөнки үзләре җитештергән азык-төлекне ничек тә сата алачаклар. Җыенга килгән эшмәкәрләр Татарстаннан нинди тәҗрибә туплап китә? Шулпан Касыймова сорашты. 5 рәт тимер чыбык, беренче рәтендә полив бара. Җәмил Дәүләтшин алма һәм җиләк үстерү серләрен ныклап өйрәнгән. Үсентеләрен алып кайтканчы урыннан су сибу җайланмаларын ясаган. Хәзер 24 гектар җирдә 10 төрле сорттагы алма үстерә. Үсентеләрне чит илдән керткәннәр, алар 2 елдан соң җимеш бирә башлаган. Бер агачтан 25-30 килограмм алма була. Узган ел 100 тонна уңыр җыеп алганнар. Быел тагын яңа сортларга заказ биргәннәр. Алар инде килгән, аларга подвой уже ясалганлар чыгып өлгерделәр. Алар бездә түгел, Саратов өлкәсендә бер яшь җегет, атасы бабасыннан калган тоже, ул үстерә белә. Без аны барып карап кайттык. Ул инде безнең әйткән сортларга кулировка ясап, бер ел үстерә, ел жарым, 2 еллыкта була. Санкциялар куркытмый дишмәкәр. Инде аның эше җайланган, үзләре дә растадылар, саталар. Җиләк-җимешкә илнең бар төбәгендә дә сорау зур. Бүген аның эшчәнлеге белән Россия эшмәкәрләре дә кызыксынды. Хәзер халык күп, вопрослар биреп булмый. Отдельно Алла теләсә килербез. Безгә тоже интересно сад, садоводство, аны килербез отдельно Алла теләсә, контактларны обменяемся. Меня это очень заинтересовало. Мин сәнәгать оешмасына ут кертәм. Хәзер санкцияләр шартларында җиһазлар кыйммәтләнү сәбәпле башка өлкәгә күчәргә кирәк дип уйлыйм. Алма бакчасы булдыру фикере бик ошады. Бу тәҗрибәне өйрәнергә кирәк. Материалны размерлары белән кисәләр, капчыклар тәгәргә. Исәк авылындагы тегү цехы әле 2 атна гына эшли. Аны инвесторлар элеккеге мәктәп бинасында ачып җибәргән. Биредә ашлама, керамзит һәм шәшүлек өчен капчыклар тегәләр. Эсәй керамзит заводына 700 капчык тегеп тапшырганнар инде. Товарга сорау бар диләр, материал да җитәрлек. 11 кешегә эш урыннары булдырылган. Көнгә 150-не тегәбез, дальше больше 350-ләрне тегербез дип Алла теләсә ышанып калабыз. Заказлар бар да. Бу Раил Хисамовның крестьян фермер хуҗалыгы. Ул атлар үрчетү белән шөгыльләнә. Хәзер биредә 60 баш хайван бар. Алардан козылык ясый, әзер продукцияны Россиянең барлык төбәкләренә җибәрәләр. Кичкенәдән ат җыны кагылган егет ат үрчетүне 2015 елдан ачып җибәргән. Грант хисабына башта 12-не ала, соңыннан баш санын арттыра. Бүген ул җыенга килгән кунакларны милли бию белән каршы алды. Сатуга козлыкларын да куйган. Тырышып эшләгәндә бернинди шикләүләр дә куркытмый. Үзебезнең җитештерүне арттыру мөмкинлеге зурая ди. 100-150 башка арттырсак, мен инде планлаштырып торам. Кумыс белән заниматься итәргә. Бездә инде тоже кумысны тоже бераз генә шөгыльләнә башладылар. Файдасын тоже, наверное, халык сизәдер. Кумыс цехын создавать итәргә. 100-гә якын фермер хуҗалыклары, 1800-гә якын индивидуальный предпринимательләр, самозанятыйлар, бөтенесе матур итеп эшләрен алып баралар. Кайсы авыл хуҗалыгы белән, кайсысы
предпринимательство белән заниматься ителә. Авылда эш бетмәде эшмәкәрләр. Хәзер алар өчен бигрәк тә зур тырышлык таләп ителә. Җыенга килүчеләр инде тәҗрибә уртаклашу өчен телефон номерларын да алмашты. Татар авыллар эшмәкәрләре җыенының иртәгә соңгы көне. Бу районнан Шулпан Касыймова, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы. Бу спекулянтлар эше Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагы хезмәткәрләре техника һәм запас частьләргә бәя арту турында шулай ди. Нинди чара күреләчәк? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Быел республикада ел ахырына кадәр 67 ял итү урыны барлыкка киләчәк. Аның 11-е яңа парк һәм скверлар. Моннан тыш тагын 1200 ишек алды төзекләндереләчәк. Бу хакта бүген республиканың төзелеш министрлыгы вәкилләре журналистларга сөйләде. Министрның беренче урынбасары Алексей Фролов сүзләренә караганда, барлык подрядчы оешмалар да расланган смета буенча эшләячәк һәм республика федераль программаларны үтәү буенча тоткарлыклар булмаска тиеш. Барсы хакында тулырак алдагы репортажда. Башкаланың Батыршин урамындагы бу мәйданны безнең Ишегалды республика программасы буенча быел төзекләндерергә тиешләр. Әмма якын тирәдә яшәүчеләр илдәге икътисадка бәйле рәвештә вәгъдә ителгән Ишегалды яңартылмый калыр дип борчыла. Мы, конечно, переживаем за наш двор. Ишегалды өчен борчылабыз инде. Балалар шәһәрчегендә ясарга кирәк, яңа агачлар да утыртырга. Без монда 42 ел яшибез. Барсы да искергән инде. Частенько здесь у нас еш кына менә бу эскәмияләрдә өлкәннәр ял итеп утыра. Безнең теләк бер Ишегaldыбыз матур булсын иде. Татарстанда бу һәм тагын шундый 1200 Ишегалды быел төзекләндереләчәк диләр төзелеш министрлыгында. Безнең Ишегалды программасына 9 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Бу былтыргыдан күбрәк тә әле. Каких-то там спекуляций на теме того, что рост цен. Бәяләр арта дип спекулянтлыкка юл куймаска кирәк. Барлык подрядчылар да расланган лимит кысаларында эшли. Җитештерүнең үз кыйммәте үзгәрмәде. Төзекләндерелергә тиешле объектлар санын киметмибез. Барлык расланган планлаштырылган эшләр башкарылачак. Хәзер Татарстан ишегаллары һәм скверларга урнаштырыла торган арт объектларның күпчелеге Россиядә җитештерелә. Шуңа аларның бәяләре үзгәрмәскә тиеш диләр төзелеш министрлыгында. Быел Татарстанның 49 торак пунктында яңа парклар, скверлар, яр буйларында ял итү урыннары барлыкка киләчәк. Моның өчен республика һәм федераль бюджеттан 2 миллиард ярым сумнан артык акча бүленә. Казанда 8 объект. Бу акчарлак күле Светлая долина торак комплексындагы парк, төзелеш тармагына 100 ел тулуга багышланган сквер. Иң кыйммәтлесе Салават күперендәге парк. Аны микрорайонда яшәүче 50 мең кеше көтә. Ачылышы август ахырына билгеләнгән. Бүлеп бирелгән 500 миллион сум җитергә тиеш диләр. Объект делится на 3 принципиальные части. Объект 3 өлешкә бүленә. Күл, мәйданчык һәм уен спорт зонасы. Анда сулык булай да бар иде. Сайыкканын күреп, біз аның төбен чистарттык, тәртипкә китердек. Суын ясалма рәвештә арттырачакбыз. Лайш һәм Түбән Кама шәһәрләрендә 2 экстрим парк барлыкка киләчәк. Бөгелмәдә Күлләр каскады һәм Менделеевскида пляж проектлары әзерләнә. Җәй башында халык катнашында тагын 200 шундый җәмәгать урынының төзекләндерү планы турында фикер алыша башлаячаклар. Алар киләсе еллар программаларына кертеләчәк. Рания Абдрахманова, Юлия Гоголева, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яшь гаиләләр алга табада елына 7% кредит ставкасы белән социаль ипотека программасында катнаша алачак. Аларны тораклы итүгә юнәлдерелгән республика һәм федераль программалар быел гамәлдә кала. Бу хакта яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Ринат Садыков хәбәр итте. Аның сүзләренә караганда 7% кредит ставкасы артмаячак. Әлеге программа буенча Татарстанның 2700 яшь гаиләсе фатир көтә. 1000-нән артыгы алган инде. Быел тагын 700 ләп гаилә фатирлы булачак. Программага керү өчен гаилә әгъзаларының берсе 18-дән 35 яшькә кадәр булырга тиеш, ә хәзер яши торган торак мәйданының бер кешегә 18 квадрат метрдан ким булуы кирәк. Максатчан федераль программа буенча балалы яшь гаиләләргә торак бәясенең 35% күләмендә субсидия каралган. Федераль казнадан быел 17 миллион сум күләмендә акча бүленгән. Яшь гаиләләрне тораклы итү кампаниясенә гаризалар кабул итү 1 майга кадәр дәвам итәчәк. Татарстан спортчылары Ханты-Манси шәһәрендә башланып киткән «Без бергә спорт» дип аталган паралимпия уеннарында медальләргә ия булды. Чаңгычы Рушан Миңнегулов алтын, Марта Зәйнуллина көмеш медаль алганнар. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов ВКонтактедагы сәхифәсендә хәбәр итте. Спортчыларны котлап, президент горурланабыз дип язган. Әлеге паралимпия уеннары бүген башланып китте. Аларны уздыру карары Украинадагы хәлләр аркасында Россия спортчыларын Пекиндагы уеннарга кертмәгәч кабул ителгән иде. Ханты-Манси шәһәрендәге ярышларда Россия, Белоруссия, Таҗикстан, Армения һәм Казакстан спортчылары катнаша. Ул 20 мартка кадәр дәвам итәчәк.
14 мартта танылган тарихчы археолог Рауил Фәхреддиновның тууына 85 ел тулды. Бүген Шихабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында шушы датага багышланган гыйльми совет узды. Татарстан галимнәре үз хезмәттәшен искә алды. Рауил Фәхреддинов тарих фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе. Ул заманча тарих фәненә нигез салучыларның берсе. Йөзләгән фәнни хезмәт, китап һәм дәреслекләр авторы. Хәзер танылган тарихчының эшен аның улы, тарих фәннәре докторы Рауил Фәхреддинов дәвам итә. Узган елгына әти белән улның уртак хезмәте татар халкы тарихына багышланган саллы китап дөнья күрде. Без аны инде бер 10 ел элек яза башлаган идек. Ул урта борынгы чырлар, урта чырларын язды. Мин инде шул 18нче гасырдан башлап яздым. Уланы күрә алмадым, кызганычка каршы. Гомумән минем өчен әти ул беренче чиратта Ustaz, минем укытучым, фән буенча гына түгел, тормыш буенча да әйтерим. Миңа дөресен әйткәндә, ул бик аның фикерләре дә җитми, аның уйлары да җитми. Рауил әфәнде менә шушы татарның теге телен, аннан шуңда аның гореф-гадәтләрен, әдәбиятын, байлыгын, моңын белә. Менә шушы күңеленә сиңгән. Һәм шушы күзлектән чыгып ул үзенең хезмәтләрендә яза. Әллә тирәнгә кирип киткән Коры тарихчы гына түгел, археолог гына түгел. Ул бит әле популяризатор даим. Ул фәнне балалар өчен дә, аларга аңлаешлы тел белән дә җиткергән шәхес. Безгә менә бүгенге көндә нәрсә җитми, милли үзаңны күрсәтү өчен, күтәрү өчен, менә шушы агарту эше җитеп бетми. Казанда татар әдәбияты классигы Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык җыентыгы дөнья күрде. Аларны Татарстан китап нәшрияты белән берлектә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белгечләре бастырып чыгарды. Академик томлыкларда әдипнең әсәрләреннән тыш газета-журналларга язган мәкаләләре урын алган, алар кыскартылмыйча бирелә. Совет чорында идеологик кануннарга туры килми дип табылган Адәмнәр повестida 2 төрле вариантта басыла, язучының хатлары, тормышы һәм эшчәнлегенә бәйле документлар, архив материаллары бар. Алар укучыларга Галимҗан Ибраһимовның фәнни иҗатын, татар әдәбияты, сәнгате һәм мәгарифе тарихын тулырак күз алларга ярдәм итә. Әлеге хезмәтләр 2018 елда нәшр ителә башлый һәм быел 15 том булып дөнья күрде. 20 башы 20-30 елларга караган шәхесләр арасында 15 томлык мирас калдырган шәхесләр күп түгел. Без андыйлардан Гаяз Исхакыйны беләбез һәм Галимҗан Ибраһимовны беләбез. Һәм менә ниһаять без бу 15 томлык басма белән Галимҗан Ибраһимовның тормышы, иҗаты, мирасы, эшчәнлеге турында барлык мәгълүматларны укучыга җиткерәбез. Шуның белән безнең чыгарылыш тәмам, исән-имин булыйк. Банкрот-центр. От долгов хотят избавиться многие, и каждому готовы помочь юристы Банкрот-центр. Банкрот-центр. Профессионально, надежно, законно. Приглашаем на крупнейшие отраслевые события, международную выставку «Агрокомплекс» и агропромышленный форум в городе Уфе. Новые технологии и оборудование от лидеров отрасли, профессиональная деловая программа. 22-25 марта, ВДНХ Экспо Уфа. Город курток. Новинки по старым ценам. Адаратского 4. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җумһуриятыбызда кояшлы антициклон хөкем сөрә. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакы Әлмәттә аязучан болытлы көн 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кояшлы температура 2 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава 0 градус тирәсе. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта явым-төшемсез температура 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар-Бай Чүпрәледә аяз көн 3 градуска кадәр суыта. Шиста Нурлатмамадышта аязучан болытлы һава 2 градус салкын. Төнлә республикабызда 13 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау, зинһар өчен сак булыгыз.
Доктор Оз федераль шилтерінің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Доктор Озка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Озка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итә. Кан әйләнешен яхшырта торган сыйфатына күрә, Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20-21 март көннәрендә Фармленд аптекаларында Санчига 20% ташлама. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы көн, явым-төшемсез, температура көндез 0 градус тирәсе, атмосфера басымы теркемеш баганасының 768 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.